Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Иннал хамдалиллахи нахмадуху ва настаинуху ва настагъфирух ва нуъмину бихи ва натаваккалу алейхи ва наъузу биллахи мин шурури анфусина ва мин сайyiати аъмалина. Ман яхдихиллаху фала мудилля лах ва ман юдлилху фала хадия лах. Ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйки курку белән куркыгыз, үлә күрмәгез, мәгәр Аллаһка буйсынган хәлендә генә." يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан куркыгыз, яхшы сүзләр генә сөйләгез", ди Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә. Бисмиллахи рахмани рахим, вассалату вассаламу аля расулиллахи ва аля сахби аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дөнья ва ахират дигән дөньяның хакыйкате. Безнең инде мусульманның дөньяга карата нинди караш булырга тиеш? Ахиратка нинди караш булырга тиеш? Бу турында безгә җавап Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә. Бу турында җавап итеп безгә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтә. Әлбәттә, безнең дөнья бар, ахират та бар. Дөньяны да калдырып булмый, ахиратны да калдырып булмый. Әгәр дә кеше дөньяны калдырса, ул вакытта бер крайностька китә. Әгәр дә ул ахиратны калдырса, ул вакытта кеше икенче крайностька китә. Ә безнең динебез өйрәтә уртага барырга. Дөньяны да алып барырга, ахиратны да алып барырга. Но кызганычка каршы безнең күбрәк дөнья ягына авыша. Безнең тормышыбыз дөнья ягына авышкан. Әгәр дә хәтта гыйлемгә карасак та, Бар дөньяви гыйлем, дини гыйлем. Дөньяви гыйлем безнең күп. Мәктәптә дә укыдык. Кемдер дальше укыды, университетта укыды. Хәтта мәктәптә укыган булсаң да 10 ел ул әз түгел. Әмма дин буенча син күпме укыдың, дин буенча күпме гыйлем алдың? Кемдер, может, бер ай, ике ай, кем бер ел, ике ел, өч ел, кемдер вообще юк. Хәтта безнең дини гыйлем күбрәк булырга тиеш дөньяви гыйлемгә караганда. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Кул матагуд дунья калил вал ахирату хайрун лиман иттака". Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә бу. Бу инде 4 сүрә 77 аят. Әйт, бу дөнья бик аз вакыт файдалану урыны. Ә ахират тәкъвалар өчен иң яхшысы. Тәкъвалар өчен иң яхшысы тәкъвалар дигән сүз Аллаһтан куркып яшәүче. Бу дөнья бик аз вакыт урыны. Мәсәлән, без, мәсәлән, 50 ел яшибез, кемдер 70 ел яши инде хәзер, кемдер 80-не узган бәлки. Но алга карасан вроде ерак, артка карайсың уже бик тиз үтеп бетте. Коръәни Кәримдә әйтә, ахиратта, кыямәт көндә кешедән сорарлар, дөньяда күпме булдың? Теге уйлар да әйтер, ну, берничә көн, может, берничә сәгать. Шулай килеп чыга бит, берничә көн или берничә сәгать килеп чыга. Без, без бу дөньяда бик әз моментом үтә дә китә. Мәсәлән, әйтик, 80 кеше 80 ел яши. Кабергә китеп бара, ә кабердә күпме яши? Кемдер 3000 ел элек үлгән, кабердә уже 3000 ел яши. Кемдер кабердә 10000 ел яши. Шулай безнең кебек 70-80 ел яшәгән, 60 ел яшәгән. Дөньяда әз, ә кабердә күп. Ну әле безнең бар кыямәт көне, кыямәт көне 50 мең ел була дип килә. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә, кыямәт көне 50 мең ел ди, бер көн 50 мең ел ди. Анысы тагын да зурая. Ә ахиратка китсән, яисә оҗмахка, яисә тамакка китсән, ул вакытта ул мәңге. Считай, бу 80 еллык дөнья мәңгелек белән бөтенләй чагыштырып булмый. Ул диңгездәге булган бер тамчы да түгел. Шуңа да бик кечкенә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Игъламу аннамал хаятуд дунья ләгиб." Белегез, бу дөнья уен көлке. Ва лаху ва зинатун ва тафахурун бәйнакум ва такасурун фил амвал вал аулад. Белегез, Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, бу дөнья уен көлке, күңел ачу, бер-берең алдында мактанышу, мал хәл, мал хәл һәм балалар күбәйтү. Аллаһ Тәгалә дөньяның вообще хакыйкатын аңлата безгә. Уен көлке, без уенны яратабыз. Күңел ачуны яратабыз. Бу әгәр дә бу искә төшерелгән икән, бу ярамый дигән сүз түгел. Бу просто Аллаһ Тәгалә дөньяны аната. Бер-берең алдына мактанышу, кешенең күңелендә андый әйбер бар, һәр кешедә мактанасы килә кеше. Яхшырак машина алды икән, эх, күрсәтәсе килә кешегә. Мактанасы килә кешегә. Яхшырак йорт салып куйды икән, күңелендә эчтә аны мактанасы килә. Бөтен кешенеке шулай. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә. Бер-берең алдына мактанашу, мактанышу, мал һәм балалар күбәйтү. Бу дөньяның асылын, дөньяның хакыйкатын Аллаһ Тәгалә безгә аңлата. Аннары Аллаһ Тәгалә ва фариху бил хаяти дунья ва мал хаяту дунья фил ахирати илля мата. Алар бу дөнья тормышына куаналар ди. Ләкин ул ахират белән чагыштырганда вакытлы ләззәт кенә, ди. Вакытлы ләззәт кенә. Вәлә тамуданна гайнәйкә илә ма маттагна бихи әзваҗан минхум. Захаратал хаяти дунья. Линафтинахум фихи ва ризку раббика хайрун ва абqa. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, күзеңне дөнья зиннәтләренә, без кайберәүләргә сынау өчен биргән нәрсәләргә юнәлдермә. Чөнки Раббың каршындагы ризык яхшырак һәм мәңгеләк. Без бай кешене кешегә караганда карыйбыз, мәсәлән, аның машинасы бик яхшы, йорты бик яхшы. Мәсәлән, шундый яхшы машиналар бар. Утырасың, ананан чыгасы да килми. Бөтен комфорт шунда, бөтен нәрсә шунда. Кайбер кешеләрдә шундый йортлар бар, нәрсә генә юк шушы йортларда. Бер генә йорт түгел, 2, 3, 4, 5 йорт та бар. Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы кешеләргә карама, ди. Ә Аллаһ каршында ризык яхшырак, ди. Һәм мәңгелерәк, ди. Теге дөньядагы ризык. Ә без шушы кешеләргә просто фетнә өчен генә бирдек ди, сынар өчен генә бирдек ди шушы байлыкны ди. Ул вакытлыча гына. Кешегә байлык бирелә, шушы байлык белән нәрсә эшли ул? Яисә үзенә җыя, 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 и үлеп китә, теге дөнья китеп бара, теге дөньяга бераз алып китә алмый. Әмма кем сынауны үтә, ул аңлый. Теге дөньяга ул алып бара алмый. Ул бүлешә. Мескен факирларга бирә. Монда, тегендә бирә. Өлешләрен чыгара, зәкятен түли. Менә ул вакытта бай кеше сынауны үткән була. Дөнья тереклеге алдаудан башка нәрсә түгел, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтә, валлахи ди, бу дөнья ахират алдында бер нәрсә түгел ди. Мисал өчен берәрегез бармагын диңгезгә тыксын һәм нәрсә чыгарганын карасын ди. Барабыз диңгезгә, тагабыз бармакны, аннан чыга бер тамчы. Бу тамчы дөнья, ә теге дөнья ул ахират, мәңге диңгез. Менә тамчы бик кечкенә диңгез белән чагыштырганда. Шулай бу дөнья бик кечкенә ахирәт белән чагыштырганда. Ва аннары Аллаһ Тәгалә аннары ва инна лаҗахилуна ма алейхи саидан җуруза. Аллаһ Тәгалә әйтә, Дөреслектә без җир өстендә булган бөтен нәрсәне үсемлексез чүлгә әйләндерәбез. Кыямәт көне җиткәч, мондый дөнья юкка чыга бөтенләй. Икенче дөнья барлыкка килә. Аллаһ Тәгалә әйтә, шул ук җир изе кала ди, но җир изе ди икенче төрле була ди. Кыямәт көнендә дөнья беткәч, күк эреп төшәр дип килә Коръәндә. Йолдызлар чәчелеп төшәр дип килә. Кояш белән ай бергә кушылыр дип килә. Кояшны Аллаһ Тәгалә тамыкка кертәм дип әйтә. Вообще икенче төрле дөнья булачак. И без җир астыннан чыгабыз, кыямәт көндә җир икенче төрле була ди. Сузылган була ди, андый булмый инде түгәрәк, сузылган була дип килә. Андый булмый, уже урманнар булмый, елгалар булмый, йортлар булмый. Кыямәт көне була 50 мең ел, алар каршында без җавап бирәбез. Анда уже ике генә урын, оҗмах яисә тамук. Шул өчен кешенең табигатендә ул ватаныбыз безнең ул оҗмах. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Адәмне мин бар кылдым ди оҗмахта. Ул оҗмахта булды беренче. Анда да оҗмахтан ә, Хава белән дөньяга төшерелде сынар өчен. И без хәзер дөньяда яшибез, сынау дөньясында яшибез. Мәсәлән, кеше үзенең ватаныннан чит илгә китсә, даже хаҗга барсаң да, синең күңелең белән барыбер монда кире тартыласың. Ватанын, ватанына кайтасы килә. Күп кеше картайгач үзенең теге туган якларына кайта. Ул может гомер буе, мәсәлән, вахтада эшләгән или северда эшләгән, ул бар күп кеше үзенең туган якларына кайта. Чөнки ватан тарта. Ә безне, безнең төп ватаныбыз ул оҗмах икән. Безнең оҗмахка керәсебез килә, безнең оҗмахта яшисебез килә. Без бу дөньяда да үзебезнең тормышыбызны оҗмах ясыйбыз, ясыйсыбыз килә. Яхшы машинада йөрисебез килә, яхшы йортта яшисебез килә. Әмма бу дөньяда ул оҗмах түгел, оҗмахның бер генә өлеше, ә оҗмах ул теге дөньяда. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ватазавваду фа инна хайру зади таква". Юлга ахиратка кирәк ярак туплагыз ди. Иң яхшы кирәк як таквалык ди. Самый яхшысы теге дөньядага алып бара торган ул таквалык, таквалык Аллаһтан курку хисе. Намаз вакыты җитте, намаз укыйсың, ураза җитте, ураза тотасың. Гөнаһлардан сакланасың, менә бу таквалык. Әгәр дә без намаз укып, ураза тотып, Аллаһ Тәгаләдән кушкан, кушмаган нәрсәләрдән саклансак, Менә ул таквалык була, шуларны әзерләсәк, теге дөнья алып китсәк, без җомака керәбез, Аллаһ теләсә, иншаллаһ. Кун фид дөнья кәәннәкә гариб ау габирус сабили. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, бу дөньяда чит ят кеше яки мусафир кебек бул ди. Бу дөньяда чит ят кеше яки мусафир. Мусафир ул сәфәргә чыккан кеше. Мәсәлән, без китәбез сәфәргә, Казанга, Кировка, Мәскәүгә һәм башка җиргә. Урнашабыз гостиницага. Гостиница урнашкач, без анда обойларны урна алмаштырмыйбыз, мебель алмыйбыз. Без анда вакытлыча гына. Килдек тә яшәдек бер ике өч көн и кире кайтып киттек. Нәкъ шулай бу дөньяда да нәкъ шулай ук. Бер хәзрәт вагазында сөйли, бу дөньяны чагыштыра поезд белән. Мәсәлән, поездга утырабыз Вятский Поляндан Мәскәүгә барабыз икән, мисал итеп. Анда төрле класслар бар. Купейный вагон бар, бар плацкартный вагон. Хәзер бармы, юкмы, общий вагон бар. Өч төрле. Кемдер рәхәттә бара, комфортта, кемдер инде интегеп бара, мәсәлән. Но ул Вятский Полянан Мәскәүгә бара, бөтенесе Мәскәүдә төшә. Комфортта барган кеше дә Мәскәүгә төшә, э, общий вагонда барганда э, Мәскәүдә төшә. Бер кеше дә калмады. Нәкъ шулай без бу дөньяда да яшибез. Кемдер комфортта яши, купеда бара, кемдер общий вагонда бара. Но ахырыбыз кабергә керә, бөтенебез. Беркем дә калмый, бөтенесе кабергә керә. И шул өчен шушы кабергә карап нәтиҗә ясарга кирәк, анда нәрсә әзерләдең дигән. Анда изге гамәлләр кирәк дип Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, минем бу дөньяда ни эшем бар? Дөреслектә мин монда агач күләгәсендә тукталып ял итүче, аннан соң аны ташлап китүче җайдак кебек кенә ди. Барды, агач астына утырды, ял итте, кире китте. Нәкъ шул ук бу дөнья нәкъ шуңа охшаган ди. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, бу дөньядан читләш, сине Аллаһ сөяр. Кешеләрдә булганнан читләш, сине кешеләр яратыр дигән. Бу дөньядан читләш дигән сүз моны дөрес аңларга кирәк. Мәсәлән, кешедә байлык бар икән. Байлык ул кемнеңдер кесәсендә, ә кемнеңдер йөрәгендә. Шуның өчен безнең байлыгыбыз йөрәктә булмаса, кесәдә булса, ул вакытта без дөньядан читләшкән булабыз. Әгәр дә шушы байлык йөрәккә керсә, байлыкны яратып яшәсәк, байлык өчен генә яшәсәк, ул вакытында безнең йөрәктә була шушы дөнья. Без дөньяга табынган булабыз, Аллаһ Тәгаләгә түгел. Инде Аллаһ Субхану Тәгалә безнең гөнаһларыбызны кичерсен. Безнең әти-әнинең гөнаһларын кичерсен, бөтен мөмин гөнаһларын кичерсен, я Раббым Аллаһ. Ва саллаллаху аля набийина Мухаммадин ва аля алихи сахбихи аджмаин ва акиму ва дуа. إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صل وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قال وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأراضين وارحمنا واحشرنا برحمة معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمراء الماضين الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم، واشكروه يزيدكم، واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم أكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقيم الصلاة.